Сихри моң. Борын заманда бер кара урман исендә әби менән бабай яшәгәнтей. Ашардарына икмәктәре, киердәренә киемдәре булмаган. Шулай яшәп ятканда, уларның бер малайдары дөньяга килгәнтей. Ай үтәһен көн үтеп, ел үтәһен ай үтеп, был бик батыр һәм бик көчле булып үтеп еткәнтей. Картайган ата-сәһен ул үзе карай башлагантей. Һунарга йөргән, йәнлектәрнең тиреһен ул икмәк тозга алмаштырып алып кайта торган булган. Шулай итеп улар көн күргәндәр, көнде төнгә бәйләгәндәр. Шулай яшәп ятканда илгә зур бәла киләтей. Күрше батша һугыш аса. Уга берәү дә каршы тора алмый ти. Батшалыктың бик күп асыл, көчле егетләр баштарын һалгандар ти. Бына безнең егеткә лә яуга китергә вакыт җиткән ти. Китер алдыннан атаһы уны сакырып алган да курай биргән. Дошман гаскәре якыная башлагас, ошо курайды уйнарһың дигән ти. Бына дошмандардың гаскәре ябырылып килә икән ти. Шул вакыт егет курай тартып ебәргән ти. Уның тавышын ишеткән дошман гаскәре туктап калган ти. Был курай моңында халыктың агзары ла, туган тияктың матурлыгы ла булган. Был сихри моң гаскәр алдында килгән дошман батшаның да йөрәгенә үтеп ингән. Ул үзенең гаскәрен кире вырып алып кайтырга мәҗбүр булган ти. Был хәлде күреп торган батша бик сөенгән. Егеттең үзен дә, уның ата-әсәһен дә үз янына алдырган. Улар үз гомерләренең һуңгы көненә саклы батша һарайында матур гомер иткәннәр ти.